Ул бик авырлыклар күргән инде вообще. 10 яшеннән сабан сөреп, 10 яшеннән колхозда эшләп, тишек тишек чабата белән эшләп, алар калганнар бер бер әнигә дүрт бала, ата әтиләре сугышта үлгән, абыйлары сугышта үлгән аларның. Бик авырлыклар белән, бик бик авырлыклар белән алар үскәннәр инде ачык бу ачык вакыты белән. Бик авырлыклар белән инде. Инде хәзер тазалыкларын гына бирсен инде Ходаем. Исәнлекләрен генә бирсен инде. Ничәнче елда менә Сургутта күптәнме? Сургутта 81-дән бирле бабай безнең. Мин 70 66-дан бирле. 66-дан бирле. Мин Салагалип. Әйгә караганда. Семьялы, семьялы бала. Оныклар ничәү инде сезнең? Вот. Күпме? Бер олысыныкы ике, зурсыныкы считай, ике, ике жарым инде. Ике ярым. Бар балалар, бар, бар. Кайлардан котлаулар булды соң менә безнең Сургут шәһәрендә? Минме? Әйе, менә бу 70 елга кайсы шәһәрдән бүләк бирделәр? Мин килдем нидән, Татариядән килдем, Татариядән килдем мин әйе. Татариядән килдем беренче. Бик авыр, авыр хәлләр иде монда. Бик салкын ул елларда инде. Анда төкерсәң дә төкереп төшә торган түгел инде бу Сургутта бу Сазлык, сазлык. Вагонда сазлык, комар, мышка. И нидә вагонда тордык. Тимер вагонда уртада кенә Әйе, Сургут шәһәреннән. Бик, шул, бик күп котладылар. Аны бик күп открыткалары вообще бетә бетердем инде. Монда менә бу котлау менә кайсы котлау менә кемнәр җибәрде менә? Каян килде? Менә менә Казаннан килде Казаннан безгә. килде. Бик сөендек, бик шатландык без моңарга. Инде бик аны Бик яхшы котлау. Бик зур рәхмәт. Бик яхшы итеп язганнар. Әйе, татарча да язганнар, бик шатланып укыдык әле без аны. Музыкальный ящик биргәннәр я. Музыкаль, музыкаль ящик. Продукты белән. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Сугыш вакытында булган авырлыкларны сөйләп үтим әле. Безнең әтиебезне сугышка алдылар. Әни биш бала белән калды. Иң олысы мин идем 17 яшендә. Аннан мине дә язып озаттылар Ульяновскийга, Киндяковка юлы эшләдек. 51 көн урман уртасында тордык. Каенны тапап, түшәк тә ясадык. Өстебезгә дә шул, батшыбызга да салаш ясадылар малайлар. Шунда 51 көн хезмәт итеп кайттык. Аннан кайткачтан урман кисәргә озаттылар. Бер чиләк бодай алып кердем, пичне кабызып җибәрдем арча. Бодайны куырдым. Әтәм, болай тирмәнегез бармы? Минем юк ди, күршедән тирмән алып чыкты. Бодайны ярдык, пич яна, бутка пешердек, иләгәчтән оныннан җәймә катырдык. Алар да ашады, без дә ашадык. Шулай итеп, шундый авырлыклар күреп, йөзеп чыктык без. Хәзерге рәхәт, Аллага шөкер, Раббым, рәхәтебез зур, тыныч, чиста, пөхтә. Ашау яхшы, кию яхшы, йоклау яхшы. Ул вакытлар артта калды, онытылды. Шулай биш бала үстереп, әнәй безне тәрбияләп, никахлап, туйлап тапшырды. Кемгә тапшырган кеше белән гомер иттек. Кызларыбыз да шулай, малайларыбыз да бер белән үләнеп гомер иттеләр. Хәзер без Сургутта яшибез, кызым белән рәхәт, шул хәтле рәхәтебез, илаһи, киңәнеп бетерергә дә юк, Аллаһы Тәгаләгә шөкер, ана гына кылып тора аны. Яшем инде 90 тулды, 91-гә чыгам, августның 15-ндә 91 тула инде. Алла теләсә. Балаларым тәүфиклы булды бөтенесе. Әни диделәр, киленнәрем бик тәүфиклы кешеләргә тап булдык. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһ. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина газабаннар. Бирахмәтикә я архамар рахимин. Амин. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әлхәмдүлиллаһ. Шөкер.